Жамағат, ассаламағалейкум, біздің түрк қардашларыбыз, хаммасына сәлем. Мәркәз Асиядағы біздің қардашларыбызға сәлемлер, Қазақстандағы қардашларыбызға сәлемлер. Хамма біздің аңлаған, татар тілін аңлаған, хөрмәт еткен әдәмләргә сәлемлер Татарстаннан. Біздің ата-бабаларыбыз илектән Түрки халыкларны тугандаш халык дип санап йөрделәр. Ничек ул Советлар Союзында инде пропаганда безне ничектер үндәмичә шул тарихларыбыз хакында үндәмичә шулай тәрбияләсә дә, шуны карамастан без кызыксынадыр, мәсәлән, шул телләребез якын, бигрәк шуңа күрә ул шул яктан килгән кешеләргә ачык йөз буладыр. Мәсәлән, минем туган ягым, кичкенә ватаным инде Соль Илецк дип картада язылган, ул Төстүбә. Анда, мәсәлән, Үзбекстаннан киләдер бабайлар карбыз сатып, алар шул теге район үзәгенең bir өлеше Ташкент дип атаган, хәзердә Ташкент дип атап йөриләр шул районы. Шунда бер төбәгендә яшиләр татарларда. Ул вакытта инде поездга утырып, карбыз булмады инде. Кавын алып киләләр Үзбекстаннан. Бик яхшы кавыннар. Хатта Туркменистанның кавыннарын күрмәдем. Үзбекстанның кавыннарын күрдем. Алар үзбәк бабайлары саталар өчен ки, аларның безнең якта тумалары, туганнары бар иде. Чөнки алар вакытында безнең сөйләдем инде, Сталинның репрессиялар чорында кайсылары шул репрессиядан качып, туганнары, хатыннары, балалары шунда Үзбекстанга барып урнашып, шунда ничек инде үзбәкләр белән өйләнешеп, үзбәкләр туган булып, шуңа күрә алар инде үзләре килеп, бик еш үзбәкләр килеп, базарда сатып тора иде кавыннарны. Соңдан инде СССР таркалгач, дәүләт булгач, инде авыррак булды, чөнки ул менә миңа сөйлиләр, хакмы, юкмы. Мин әле самолет белән Таҗикстанга очтым, хатта тагын нәрсә, мин бала чакта Үзбекстанга бардым, мәсәлән, аннан Үзбекстаннан кайттым поездда. Казакстанда узадырык. Бер комашалаган бер кеше булмыйдыр, әмма миңа соңдан сөйләделәр, СССР таркалгач, хатта анда ди Казакстанны узганда ди теге пограничник, алар шул бәйләнәләр, тегеләй булай дип. Аны мин инде СССР түгел, хатта Рәсәй Федерациясында күзгә ташланды. Мәсәлән, мин Азербайҗанга барганда, Дагестанга узадырык поезд белән. Анда поездга кирип, Дагестанның пограничник нәрсә ул инде әйтергә төркчә ул сүзне мин кызганычка каршы мин кызыксынмагач белмим инде. Шул пограничник дип атыйм инде. Шулар килеп талыйлар, кирип, хатта мин ишетәдерим. Урысча кычкыралар, всем приготовить по 100 рублей дип. Ул әле шушы гасырның беренче 10 еллыгында булган хәл. Мин анда Бакуга халыкара төрки халыкларының конференцияларына йөрә идем, шуңа күрә поездда шуларны күрдем. Төрлесе булды, хатта Азербайҗанга кергәндә дә хатта ана мине теге проводник дип атыйлар бит, бүлмәсенә кертеп, хатта миңа инде йомшак сөйли, менә сделай уважение, дай на хлеб, пожалуйста дип, аларның шул офицерлары миңа хатта мөрәҗәгать итәләр. Мин әйтәм, менә мине кагаз бар, минем чакыру кагазы, мине хатта ул вакытта Илхам Алиев, президент Төрки халыкларының конференциясы Бакуда, менә мин чакырылган кунак. Мин шуны сине язам да, менә син ничек кунаклардан акча алырга телисең,
шул гонорарына мен сеңа акчасын беримен, шулай син ризамы дип хаттан иттем. Шундый бар, шундый мөнәсәбәтләрне тырышалар бузырга. Хөкүмәткә хезмәт иткән кешеләр кайсы вакытта миңа инде әйттеләр, Казакстанда син куркмыйчы барсаң да була, алар сиңа бәйләнми. Менә Дагыстанда ул теге ничек бәйләнәләр, алар Рәсәйдә эшләп, акча ясап кайтканда, ул вакытта банковский карталар булмыйдыр. Шуңа күрә алар акча белән кайтканда, аларны шулай акча таләп итәләр, талыйлар. Хатта инде Мәскәү җитәкчеләре көрәшми дип әйтә алмыйм, чөнки миңа сөйләделәр. Анда беренчедән игълан һәр вагонда, әгәр дә сездән акча таләп итсәләр, канунны бузып, сез менә шушы телефон аша номерларга шалтыратыгыз дип, Мәскәүгә хатта шунда аларның җитәкчеләренә шундый һәр вагонда күрдем шундый игълан. Икенчедән мин ишеттем, бер вакытта шулай килгәннәр, шул пограничник дигән Рәсәйнеке Дагыстандамы, алар кайдамы, шул узып барган азербайҗаннар булдымы, алар шуларга кергәннәр имеш, акча таләп итеп алардан, шул вагонда узып барган кешеләр шушы пограничникларның кулларына тимер теген, наручники дип әйтәләр, кулга бит ничектер кигезәләр, җинаят кылган кешеләргә. Шундыйны шул кулларына кигезделәр дә алып киттеләр. Шуннан соң бер ай дәврендә бер кеше акча сорап бирмәде. Соңдан яңадан шул башланды. Менә шулай әйтәсе килә. Ул хөкүмәт тарафыннан, хөкүмәттә идарә иткән адәмнәр тарафыннан, минемчә, монда гаепләре андый зур түгел, чөнки алар инде бер ягыннан игълан иткән, икенче ягыннан алар инде кулланнан килгәнне эшләп итәләр, әмма ул хәле электә булган хәл күренешләр. Шуңа күрә хәзердә ничек көрәшмә, барыбер ул бер вакытта көчәеп китә, шундый ямсыз күренеш бер кайчан азаеп китә, шундый була. Шуңа күрә мин моны гел дә хурлап, яман сүзләр белән танкыйтьләп әйтәсем килми. Мин менә шушыны әйттем нәрсә дип, мин әйтәсе килә, ул хөкүмәт канун буенча кемдер тырыша, әмма араларында теге әйтем бар, татар халкында бер тышкаклы бузау бүтән көтүне пешерата ди. Шуңа күрә ул бүтән көтү гомумән халык шунда хезмәт иткәнләр, алар әгәр дә канунны буенча эшләсәләр дә, арасында бер кеше килеп чыкса, ул халык шуны күз алдына китерә дә искә төшерә. Менә фәлән, менә шундый алар яхшы дип, алар я күзгә ташланмый, я алар инде я күзгә ташланмый, я аны сөйләмиләр. Хатта шуны әйтәсе килә. Менә шул безнең уртак мөнәсәбәтләр, инде урта, инде Мәркәз Асия, алар хәзер инде көчәеп бара кайсы вакытта, чөнки шул яктан безнең якка килә башладылар эшкә кешеләр. Ул хәзер инде хатта арасында да төрле кешеләр алар бар. Менә мин аптырап карап торам. Видеолар, мин вакытында 3-4 видео чыгарганым, шул эшче кунаклар шуларны яклап, әмма миңа ул бер ягыннан мәйтәм, 4-5 мең кеше карый, әмма 90% артыгы беләнме миңа каршы яман сүзләр язып, анда миңа яман бәя биреп, мине танкыйтьләп, шулай берсе хатта язган, бунарга түләгәннәр, шуңа күрә ул шулай сөйли дип. Инде мин менә кичә генәме интернетка кирсәм, анда хатта 80 мең җыйганмы, 200 меңме җыйган, хатта шундый видеолар. Анда инде тотынганлар шул теге кунак эшчеләрне яманларга, аны хуплап йөзләрчә кеше
язганнар фикерләрен. Мин инде андый нәрсәгә бик дулкынланып, борчылып йөрмим, чөнки һәр кешенең үзенең хокукы бар. Мәсәлән, үз фикере белән уртаклашырга, үз фикерен җиткезергә. Мин, мәсәлән, мондый фикердә, бәлки, Ходай саклагандыр, мин яман, явыз кешеләр белән аз очрагандыр. Ансы инде, бәлки, шулдыр. Телне белгәч, мин алар белән уртак тел табып, сөйләшеп, алар мине белгәч, ансы дөрес, хак сүз, ансы да шундый була, шундый хәл, чөнки мин менә газетта яздым, мәсәлән, шул таҗикларны мактап, хатта алар хакында китап чыгардым, берничә видеолар ясадым. Әмма бер вакытта мин исемдә, алар әле мине белмәгән чагы, мин китеп барганда, миңа ничек аркама ерактан, арттан кычкыралар, Иван, Иван дип миңа көләләр. Урыс дип уйладылар, мин чөнки йөзем минем шундый татар булсам да, минем йөзем булгар төсле. Шуңа күрә мине урыс дип уйлаганнар, мин бер үзем китеп баргач, алар егетләр артыма шул базарда кычкыралар, Иван, погоди, Иван, нәрсә дип көләләр үстемнән. Шунасы мин килеп аңлаттырдым, мин татар икән, тегеләй булай. Алар бераз сүрелде, бераз тынычланды. Мин әйтәм, алардан да тора икән. Алар, мәсәлән, күп чагында бер кеше китеп барса, анда да алар шундый бик кыю булалар икән, әшәкелеген кайсы вакытта күрсәтә икән дип, шул таҗик малаларын, егетләрен уйлап куйдым. Әйе, шуңа күрә алар андый күренеш бар икән дөньяда, үзләрендә тора кайсы вакытта менә артык. Мин хатта менә бездә елга бар, елга буенда шул күрдем дә, мин сөйләшергә яратам, журналист буларак бигрәк тә кешеләр белән элемтәгә керергә, мин сөйләшкәндә, шунда мин аны бер кунак эшче дип атаганым, гастарбайтер дип берсе тотынды, ул яратмады андый сүзне. Мен әйтәм, бөтен дөньяда куллана торган сүз, бу гаепләгән сүз түгел. Юк, шунда да тотынды. Карап торам, янында дуслары күп, шуңа күрә кыю. Шулардан килә. Ул менә мин инде журналист буларак ваимсыз, урысча әйтмешчә, равнодушный, тыныч кына шунага карадым да, мин бик игътибар итмәдем, шулай миңа бик борчылмадым. Ул, мәсәлән, кайдадыр шулай бүтән бер кеше белән сөйләшеп китсәләр, ул арасында шундый бер, ул журналист булмас, ул булыр бер кыю, кызу кеше, тәртипсез, шунда бер сүз аркасында ызгыш чыгып, кырлышып, сугышып, анда ул интернетта анда-санда күрсәтәләр, әнә бер шәһәрдә мусулман хатыннарымы, анда мигрант дигән, шунда хатта сугышып яталар. Бу яктан инде аңладыгыз, кем милләт кешеләре, бу ягына шул, хатта шулай нитеп, менә матур җир бар икән монда. Шуны хатталар нитеп яталар, көне йылта икән менә, кумда булар, кыйыналар хатта, чыпчыклар. Кара. Шул инде алар яраталар да инде. Кыртылып беткәннәрдер инде алар бигрәк тә. Вот. Шуны әйтәс килә. Һәр кайсыбыздан җәмәгать тора, һәр кайсыбыздан. Тыныч булырга кирәк, тыныч булырга. Кунак булсаң, тыйнак бул дип әйтәләр татар халкында, әйтем бар. Бик акыллы әйтем. Кунак булсаң, тыйнак бул. Мәсәлән, мин барам, анда кунак икәнне белеп торам. Әгәр дә мин анда торсам инде еллар буенча, анда миңа икенче төрле карарга аларның хакы да бар. Мәсәлән, икенчедән мин анда танкыйтьләп, гаепләп, мин мәсәлән Таҗикстанга бардым, газетта бер яман сүз язмадым. Күрсәм дә инде. Кем мәсәлән кунакка килгән, аларның кунакның мәсәлән хакы юк аны нитергә, яманнарга. Кунак син. Кунак яхшыны күргә тиеш, яманны күрмәскә тиеш. Шуңа күрә кунак та тыйнак булырга тиеш, һәм кунакка да мөнәсәбәт яхшы, ачык йөз булырга тиеш. Менә мин инде бәлки дәвам итермен, кирәк булса икенче өлешен, өченчесенә булса, хәзер шушы белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау йөрегез.